Hayırlı kеш республикабызда әлі генә көчле кыраулар булып узды. Яздан бирле бер тамчы яңгыр күрмәгән районнар байтак. Бу көннәрдә авыл хуҗалыгы өлкәсендәге борчуларга урман хуҗалыгындагы афәт тә килеп өстәлде. Агачларны ефәк кырты кимерә. Бу бөҗәкнең активлашу сәбәпләре һәм аннан саклану чаралары турында студиябыз кунаклары белән сөйләшербез. Hayırlı kеш, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Инде биләрдәге хуҗалар тауын күреп, күбебез моңсуланды. Чөнки хуҗалар тауы бушап калган, агачлар безнең шәрә утыра һәм бәла нәкъ менә ефәк кыртыннан килә дип әйтәләр. Нинди бөҗәк соң ул ефәк кырты һәм безнең киңлекләргә хас бөҗәкме ул? Рамил әфәнде, сездән башлыйк. Парсыз ефәк кырты аның беренче килүе түгел инде. Менә мин 40 ел эшләү дәверендә 4-нчегә килә инде. Димәк, 10 ел сайын килә. Шул 10-12 ел төрлечә була инде. Ул климатка бәйлеләр инде, погода hava tırışına karab indi. Mayıl yaz ittek. Былтыр килеп калдылар инде алар. Менә әйтәләр, кыш бик җылы булды, май бик иссе булды, шуңа күрә дип тә әйтәләр. Аңардан гына түгел. Сәбәпләр шунда гына микән? Аңардан гына түгел инде. Алар бит инде безгә Башкортстан һәм Оренбург өлкәсеннән Самар өлкәсенә керделәр. Алар былтыр күбәләкләр килеп Аксубай, Нырлат районынан ашадылар, кыртлары. Аннан соң күбәләкләре бездә килеп күкәй салдылар. Аларны без көз көне, шулай кыш көне, яз көне даими күзәтеп бардык. Алар нинди стадияда, күпмесе исән калды, күпмесе һәлак булды, санап бардык һәм кыш буе бу аларның эшкәртү өчен обоснование диләрендә нигезләмәшләдек. Ул нигезләмәне Мәскәүдә якладык, испатладык. Менә шуннан да шул бу җирләрдә эшкәртергә ярый, чөнки ул бит әле биологик бер билгеле иде инде ул менә шулай булачагы. Былтыр билгеле иде инде киләчәге. Нигә соң шул катлык азды ул? Нигә кутыра ул? Алайса билгеле булгач, бәлки кемдер эшләп бетермәгәнгә күрәдер. Алай дип әйтмәс идем инде. Менә элегрәк бу үткән аларның бу күп үрчүләре булай булмады. Урман кырыенда агачларда алар күкәйне яз көне тизрәк җылынсын өчен урманның кырыена салалар инде агач төбенә, агачтан 30 см биеклектә. Алар аны былтыр ук салдылар. Килеп башка елларда шулай урман кырыена гына 3-5 менә күкәй салган урыннары була иде. Бер салган җиреннән аның бер күбәләк салган күкәйләрдән 180-200 кырт чыга. Былтыр бик күп булды, нашестиве диярлегенде. Менә кырыйда гына түгел, урман эчендә дә 12-18 яйсы кладка булды. Урманга килеп җитәрбез. Зөбәйдә ханым, сез нинди фикер белән килештегез? Бәлки, менә әле кичә генә тапшыру булды безнең фермерлар белән. Һәм бер фермер шундый фикер җиткерде, безнең менталитет шундый, без менә килеп терәлгәч кенә эшлибез. Баксаң, мәсәлән, туфракны аны 2 ел алдан әзерләргә кирәк. Менә бәлки менә бу очракта шул килеп терәлгәч кенә эшләгәнгә күрәдер. Мин олай гына дип әйтеп бетермәсем, бу афәт булалар. Минем уйлавымча, афәт бу. Афәт буларак килгән әйбер, моның кеше факторына караганда күбрәк табигый факторлар һәм объектив факторлардыр. Мин Рамил әфәнде белән шуңа күрә килешеп бастым инде бу теманы. Әлбәттә, берникадәр дәрәҗәдә кеше факторы булмый кала алмый. Һәрбер эштә дә шулай инде. Җиренә җиткерүче, аның төбенә төшеп карый башласаң, бу урманда эшләүчеләр генә түгел, бәлки алдан ук биологик үзәкләрдә эшләүчеләр, аннан соң аны карап торырга тиешле башка үзәкләрдә эшләүчеләр һәм шулай ук фәнни хезмәткәрләр дә баштан ук алдан ук күреп, шундый мәсьәләләрне аларга каршы ничек көрәшү методларын эшләп, шулай тирә кирәк булган вакытында дигән сүзләрне әйтергә мөмкин. Алар әйтергә мөмкин, аны һәр вакыт әйтергә мөмкин, ул төп принциплар инде эшләүнең. Ләкин шулай да бу чиракта бу күңелсез хәл дип әйтик моны, бу афәт сымак нәрсә инде бу. Менә мин Рамил әфәнде белән тапшыру алдыннан сөйләшкән вакытта әлбәттә мин бик күңелсезләнеп килгән идем бу темага.
Чөнки бу хәлне ишеткәннән соң мин бик күңелсезләндем. Ләкин ул мине Урманнарыбыз бетмәс микән дип белгеч буларак ул мине бераз тынычландырды. Мин аңа куанып киттем әле. Шуңа күрә тамашачыларны тапшыру ахырында гына тынычландырачакбыз. Кешеләрне гаеплисе килмей башлады. Әйе, менә гаепләү дигәннән, бәлки экосистема үзгәргәнгә дә шулай килеп чыгадыр. Чөнки файдалы бөҗәкләрбез кими, шул авыл хуҗалыгында бик күп химия керә, бәлки аның сәбәпчесе шулдыр. Бәлки менә шул бөҗәкләрне ашаучы кышларның кимүе дә бер сәбәп булып торадыр. Илгизәр әфәнде. Әлбәттә, инде мин Зөбәйдә ханымның сүзләре белән килешәм, бу табигый факторларның бер нәтиҗәсе дип уйлыйм, чөнки экосистеманың үзгәрүе. Экосистема үзгәрү, бездә климатик шартлар, климат шартлары үзгәрә башлады. Менә үзе беләсез, кыш безнең җылы килә, бит, карсызрак та килә инде. Аннан соң көз көне узган ел яңгырлар күп булды. Яңгырлар күп булганнан соң китереп бәрде суыклар. Суыклар китереп бергәчтен боз хасыл була. Минем аңлавымча, менә шул теге линза, боз линзасы барлыкка килсә, агач кәүсәсе төбендә шул аларны саклап, ышыклап тора, аларның йомыркаларын, аларны кышларда ялмый кыш көне. Һәм шуңа күрә инде яз исе килде, коры килде, җәйнең беренче айларда коры тора. Кызганчы каршы явым төшемнәр юк. Менә шушы һава шартлары климатның үзгәрү нәтиҗәсендә аларга уңай шартлар тудыра. Русча әйтәбез инде вспышка дип әйбит, ул 50нче елларда күзәтелгән. Менә бу парсыз ефәк кортының килеп чыгуы һәм агачларны зур күләмдә зарарлауы Чиләбе өлкәсендә, Курган өлкәсендә, Свердловск өлкәсендә һәм инде Башкортстан урманнары аркылы инде безгә дә килеп җиткән ул. Менә безнең авыл хуҗалыгына зыян китермәсме? Авыл хуҗалыгына алай артык зыян сала торган корткыч дип әйтә алмас идем. Бу җимеш агачларны зыян салырга мөмкин. Үсемлекчелектә бар шундый төшенчә. Ул ГОС 21507 2013 елда кабул ителгән. Бар шундый төшенчә зыянлылыкның икътисади чиге дигән. Мәсәлән, шушы күрсәткеч буенча зыянлылыкның икътисади чиге экономический порог вредоносности дип атала инде русча. Әгәр дә алма агачларда менә яшел конус бутон чыгарган вакытында инде алма агачларының әйбит бөреләнгән вакытында бер алма агачта 2-3 йомыркалык булса, менә Рамил әфәнде әйтеп үтте, анда 180-нан алып 200 йомырка хәтлек булырга мөмкин әйбит, бер йомыркалыкта агачларны эшкәртергә кирәк. Әгәр дә инде чәчәк атар алдыннан алма агачлар бит инде безнең теге кызыл төстәге розеткалар чыгара башлый, әйбит. Менә шул 100 розеткага 8-10 гусеница турып килсә инде, шул корткыч дип әйтик инде бөҗәкнең Кырты дип әйтик инде, әйбит, гусеница русча. Менә шул вакытта алар китергән зыян аларга каршы көрәш чараларына киткән чыгымнардан артып китәчәк, һәм шул вакытта аларны икътисади яктан эшкәртә башларга нигез бар дигән менә шушы экономик порог вредности шундый күрсәткеч әйбит. Бу чакта инде яки биологик ысул кулланалар, яки химик ысул кулланалар. Химик ысул кулланганда, химик препаратлар кулланганда монда уйлап эш итәргә кирәк, чөнки агачлар менә монда күрсәттеләр бит без тапшыру башында әйбит. Менә без ул видеозмага тагы кире әйләнеп кайтыйк әле, менә хәзер режиссерларыбыз ул видеоны бирер һәм сез, хөрмәтле белгечләр, хата таптыгыз, чөнки биредә ефәк корты түгел, башка бөҗәк, ул нинди бөҗәк, Айгөл шуны да әйтеп китегез әле. Һәм нәрсәсе белән аерыла ул ефәк кортыннан? Бу горностаевая моль, ягъни инде кия дип әйтгәндә әйбит, ул безнең парсыз менә бу ефәк корты белән менә ул кия нәрсәсе белән аерыла. Иң беренче менә без монда карасак, алар безнең шома кортлар. Безнең инде парсыз менә ефәк корты, ул хуҗалар тауында булган. Әйе, ансы инде безнең гади халыкка аңлаешлы булсын өчен ансы инде юнлы. Ягъни нәрсәсе белән аерыласың алар? Менә кыяфәт буенча аңладык, гомумән менә зыяны буенча. Зыян китерү буенча алар икесе дә бер төсле зыян китерәләр. Бары тик монысы инде аның пәрәүз барлыкка китерә бит. Инде шылкапрят дип әйтгәндә, ансы аның безнең коконнар хасил иттереп яшәешен дәвам итә. Әмма зыян китерү буенча алар шулай ук яфракларны бик ничек дип әйтим, актив
юк итәләр, бик күп аның белән тукланалар һәм шуның белән 20 тапкыр күбрәк ашыйлар үз весларына караганда алар менә шайтыр жилкаларына кадәр ашап китерәләр. Зыянны алар бер үк дәрәҗәдә зыян китерәләр һәм аларның әгәр дә инде без теге үсешен карасак, аларның икесенең дә үсеше тулы цикллы үсеш белән алар үрчиләр. Зыян күргән шәхси хуҗалыклар мөрәҗәгать иттеме сезгә? Булдымы бу ел? Мин нәрсә әйтәсе килә, бу ел юк. Бу ел менә шәхси хуҗалыклардан алай зыян күрдек дип хәбәр итүчеләр безгә бу ел азрак. Узган ел бик күп иде алар. Инде нәрсә әйтәсе килә, менә аның ике төре дә, менә әйтеп үткән ике төре дә шәхси хуҗалыкка зыян китергә мөмкин. Монда инде шул ук плодовый ягодный димез инде, җиләк-җимеш куакларына зыян китергә мөмкиннәр бит. Менә социаль челтәрләрдән күрдек алмагачларга, шулай. Алмагач, слива, менә ул хәтта крыжовник яфракларына кадәр менә шулай безнең танышыбызның шундый гына бер очрагы булды. Бер кич эчендә крыжовникның аскы өскөл эчендә генә яфраклар калган, аскы өлешен ашап бетергәннәр. Зыян килгән агачлар аннан соң кырыймы, нишли һәм урманнарыбыз Зөбәйдә апай әйтмешли бетмәсме? Моны без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Бездән аерылмагыз. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, без турыдан-туры эфирда эшлибез һәм бу эшебезне дәвам итәбез. Менә рекламага китәр алдыннан без инде парсыз ефәк кортының нинди бөҗәк икәнен белдек, аның зыяны турында да сөйләштек һәм зыян килгән агачларны ни көтә? Менә шул сорауда тукталган идек. Рамил әфәнде, нәрсә була ул агачлар белән? Менә бит инде юристлар әйтә, зыян дискуссионный понятие да бит. Зыян бар инде, беренчедән эстетик зыян. Агачлар яфраксыз, шундый яз көне яфраксыз агач матур түгел беренчедән, икенчедән күпләр бит инде кортыда бик куркыныч, анардан да куркыталар, бәйл бит инде бик күберчеләр алар. Ләкин алай агачлар, урманнар кырылмаячак. Чөнки әйткәнемчә инде бу мондый афәтләр булып алды. Ул бит инде агач әзерләнә, берне формировать иткән вакытта ук ул бердән бер генә яфрак чыкмый. Ул бит агач анардан ботак чыгарга әзерләнә. Шуның өчен 4-5 яфрак чыгарга тиеш инде. Ул менә берсен чыгарды, аннан ашадылар. Ул калганнарын запастатта, менә хәзер ул кыртлар битендә ашадылар да, курчакка әйләнделәр. Аннан күбәләге чыгып китәчәк. Алар хәзер ашамый дип беләбез инде. Бүтән ашамыйлар. Менә бер 15-20 Җәй буе ашамаячаклар. Юк. Менә бер 15-20 көндән урман шундый үз хәленә кайтачак. Менә бу афәтне быелга онытып торабыз инде. Нигә соң ай килделәр шуны кадәр? Быел бит гәҗитләрдә язып чыктылар, социаль челтәрләрдә шул булды. Менә баксаң куркыныч түгел икән. Безнең Биләр урманчылыгында менә шул соңгысы инде 14 еллык булды. Беренчедән бик озак булмый чатырды. Ят нәрсә чыкты бит инде күп кешегә. 14 ел күп ул. Шуның өчен беренчедән менә шул икенчедән зыяны ди әйткәнемчә хәзер бит инде агачта яфрак юк. Анарда биологик синтез бармый. Синтез булмагач агачка камби агач үсми дигән сүз инде быел. Ул үсә инде, но әз булачак. Чөнки хәзер инде аның яфракта синтез бармагач үсмичә тора. Хәзер ул яңадан көчен сарыф итәчәк, яңа яфраклар чыгарырга. Ул яфраклардан чыгаргач кына аннары гына синтез китә. Күпмедер менә бу еллык бөҗралар бар инде агачны кискәч. Еллык бөҗралар быел калын булмаячак инде. Ләкин халык булган агачлар булмас дип үмитләнәм. Ну менә кайнарга гына әзрәк икенче елга менә бу бәла булачакмы, юкмы, я булмаса безгә инде Аллаһтан хәзер салкын кыш сорарга кирәкме? Минем практика буенча менә бит инде бездә күбәләкләр чыктылар да, алар чыгачаклар да инде, чыксалар инде. Әле бит эшкәртүдә булды. Бүген көндә аның эффективностен тикшерәләр. Мин бака сүзәттернең файдасы булдымы, булмадымы? Менә булганда чөнки алар 2020 көндә курчакка әйләнәләр иде. Быел бик озак. Менә алар чыктылар апрель ахырында, әле һаман да үрмәле бирүчеләре бар, кая барга, нәрсә эшләргә белмичә. Ашадылар инде. Ашадылар инде алар хәзер. Алар шул курчакка әйләнергә тиешләр. Белмим, пәрәвез чыгара алмыйлар алар, менә азапланып бириләр. Күбәләкләрне зурлар инде очып китәчәк 30-50 километрга, анда барып күкәй салачаклар. Кичә сөрәтләр инде 10-25 километрга.
теге аксагы, туксагы дигәндәй бездә кала инде. Аннары берәр чир чыга да шулай естественно затухание була иде инде. Менә шундый өметләнәбез инде. Илгизәр әфәнде, сез килешмәдегез бу. Менә зыян булмас дигәндә мин Рамил әфәндең бер сүзе белән килешеп бетә алмыйм бит. Зыян булырга мөмкин. Бу очракта бит инде химик юл белән эшкәртүндә сүз бара бит. Менә химик юл белән эшкәрткәндә Актар дигән, анасын карбофос дигән препаратлар кулланалар. Ул Актар дигән препарат 3нче класска кирсә дә куркынычсызлык буенча балкыртларына әгәр дә аның микъдары артса 2 граммга бит. Безнең белгечләр әйтәләр, ул балкыртлар өчен 1нче класслы куркыныч препаратка әйләнергә мөмкин. Әгәрдән мәсәлән умартачылар шансызлаша. Менә кайда эшкәртелгән урман полосалары, әйме? Шуннан 4-5 километр ераклыкта булырга тиеш балкыртлар. Әгәр шундый ишак булмаса, без тагын да балкыртларны үтерергә мөмкин. Булай да инде теге крестосветне дип әйтәләр, рапсларны әйбәт эшкәрткәндә күп кенә балкыртлары алдагы елларны халак булдылар. Бу инде умартачыларга бик күп кенә зыян салды. Бу очракта инде белгечләрнең, кемнәр эшкәртә, урман хуҗалыгы белгечләренең. Менә шул полосларны эшкәрткәндә умартачылар белән бер юнәлештә, бердә хәбәрдар булып эшләүе зарур. Аннан соң инде теге агулы препаратлар белән эшләү инде белгечләр эшләргә тиеш бит. Менә безнең аграр университеты безнең инде җирдән файдалану һәм агробиотехнология институтының селекция һәм үсемлекләрне саклау белгечлеге буенча ел саен 25-кә якын артыграк белгеч махсус хәзерләп чыгара. Алар бик бу өлкәдә белгечләр җитәрлекме соң? Кызганычка каршы, менә ул белгечләр җитеп бетми. Чөнки авыл хуҗалык предприятиеләрдәге оешмалардагы алар тарафыннан сорау зур шул белгечләргә. Менә шушы белгечләр бигрәк тә инде химик препаратларны кулланган вакытта аларның консультациясе бик мөһим дип әйтер идем. Һәм умартачылар белән бергәләшеп эшләү кирәк. Шуңа күрә менә шушы белгечлек буенча эшләгән алар специалистлар әйбит, алар аны белә инде. Бу чиракта чөнки химик препаратлар ул иң ахыр чиктә кулланыла торган шәхси хуҗалыкларда бигрәк тә дип әйтер идем. Чөнки шәхси хуҗалыкларда халык менә алымнар бар бит әле әйбит. Бәлки сез әйтеп бетерсез, менә халык алымнарын кулланырга кирәк күбрәк. Алмагачларда, теге стива җиләк-җимеш агачларында инде. Менә шәхси хуҗалыкларга зыян килгән очракта аны иминиятләштереп буламы һәм кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Шәхси хуҗалыкларга килгән вакытта иминиятләштерү ул шәхси хуҗалыкның үзенең эше инде бер караган вакытта. Чөнки афат булган вакытта иң башта әле оешмалар, авыл хуҗалыгы оешмалары, фермерлар инде элеге вакытта колхозлар инделәр. Зур күләмдә булганда, менә Илгизәр әфәнде әйтеп китте, аның белән килешмичә мөмкин түгел, иминлек чиге булырга тиеш дип. Әгәр дә менә шушы китерелгән зыян, афат тарафыннан китерелгән зыян иминлек чигеннән үтеп китеп, зур гына зыян килгән икән хуҗалыкка, ул вакытта әлбәттә ниндидер иминият агентлыклары тегесе булса, хусуси милек белән эшләүче агентлыклар гына бу өлкәдә бер нәрсә китереп чыгара алмыйлар. Шуның өчен закон, федераль закон бар. Мондый очракларда авыл хуҗалыгы культуралары һәм башка культураларга зыян килгән вакытта дәүләт ярдәме, иминият өлкәсендә дәүләт ярдәме турында федераль закон бар. Ул 11нче елда ук кабул ителде. Аннан соң урманнарга дәүләт ярдәме ул турыда әйтелми. 17нче елда аңа төрле үзгәрешләр кертелде. Шул аннан соң нинди вакытларда бу дәүләт җилкәсенә салына, нинди вакытларда дәүләт түләргә тиеш була хуҗалыкларга, бу турыда аерым авыл хуҗалыгы министрлыгының үзенең приказы булды. Ул приказ нигезендә перечень төзеделәр, нинди насекомыйларда, шулай кушып бөҗәкләрдә, менә зыянлы бөҗәкләрдә кертелгән иде, аларның афаты турында да кертелгән иде. Ләкин мин бер нәрсәне аңлап җиткерә алмадым, чөнки бу өлкә минем өчен бик яңа өлкә инде, ул турыда аның өстендә утырмаган. Ничектер тора 21нче елны, соң ничәнче елны Мишустинның приказы белән ул перечень юкка чыгарылган иде. Ләкин 22нче елда тагын кабаттан яңа кагыйдәләр кабул ителеп, анда шушы исемлеккә тагын бер тапкыр әйтелгән, шул исемлек буенча булган очракларда димәк, дәүләт эшләргә тиеш. Инде хуҗалыкларга килгән вакытта бу суд аркылы эшләнергә мөмкин, ләкин ул фактик яктан килгән вакытта суд практикасын караган вакытта моны зыянны эзләп алу, ул инә күзеннән йөрү белән бер, әнә шул иминиятлеге барма, анда нинди зыян кайчан килгән, кем гаепләнгән, инде судка баргасыннан аны исбатларга кирәк булачак. Судка барып җитмәс өчен нинди профилактик чаралар күрергә кирәк? Ничек котылып була алардан? Иң беренче чиратта инде менә әйтеп үттеләр, химик препаратларны куллануны шәхси хуҗалыкларда инде
мөмкин булган кадәр шикләргә кирәк. Ни өчен дигәндә, үзебезнең бакчаларыбызда без иң беренче менә ул корткышны күрүгә, аның белән көрәшә башласак, без аны тиз арада гына юк итә алабыз. Беренчедән җыеп алып аны юк итәргә мөмкин. Икенчедән биологик инсектицидлар бар. Ягъни моның инде составында бацилла турингенсис кебек бактериялар булган, һәм составында Бавария бассияны кебек гөмбәчекләре булган препаратлар бик яхшы эшли аларга каршы. Аларны бары тик менә тагын ассызыклап үтәсем килә. Корткыш барлыкка килүгә һәм менә шушы кортларның аларның бит инде һәрберсенең үзенең возраст дип атала инде улай бит. Беренче, икенче яшь аралыгында менә ошо препаратларны кулланып калырга кирәк. Менә тамашачыларыбыз да, мин дә шул исәптән күбрәк халык ысуллары яклы. Менә халык ысулы белән берәр ничек юк итеп буламы? Менә шан тикшерелеп караган бер ысулны киңәш итә алам. Ул да булса, тарттырылган бурыч бар бит, әше бурыч. Менә шушы әше бурычны, мәсәлән, 200 граммны 1 литр суда кайнатып, аны суынганнан соң шушы төнәтмәне 10 литр суда нитеп кушып 10 литр суга, һәм шушы төнәтмә белән инде әлбәттә үсемлекләргә сиптергә кирәк. Әмма бу вакытта инде әлбәттә бурычның нинди күләмдә кешегә зыян китергә мөмкинлеген дә күз алдында тотып, әлбәттә инде саклык чаралары кулланырга кирәк. Һәм инде безнең корткычларны тагын бер теге нәрсә куркыта, ул да булса менә әше әрем кебек, менә шундый чүп үләннәрен әшетеп, менә шушы төнәтмәләрне дә кулланырга мөмкин. Һәм беләсезме, тагын бер әйберне генә ассызыклап үтәсе килә, менә шул биологик методны инде без теге шәхсән үзем инде шул өлкәдә эшләгәчтен бер әйбер генә әйтәсе килә, менә һәрбер препаратны кулланганда да без инде кешеләргә җиткергә тиеш, без менә препаратның инструкциясында, куллану инструкциясында нормасы язылган икән, 200 грамм дип әйбит, без аны арттырмаска тиеш. Бездә шундый менталитет ярар әле дип күбрәк салабыз. Бу очракта без нинди эффект алачакбыз? Киләсе елга ул корткычлар безнең шуның кадәр бик тиз ияләшәләр, шул ук химик препаратларга, хәтта биологик препаратларга да ияләшергә мөмкиннәр. Шуңар күрә менә инструкцияга ничек язылган нормасы, менә шуннан арттырмыйча дөрес иттереп кулланырга кирәк. Чөнки арттырып эшләгән вакытта киләсе елга без 200 грамм урынына 400 грамм кулланырга мәҗбүр булачакбыз. Бик аз вакытыбыз калып бара, һәм соңгы сорауны сезгә бирәсе килә. Менә мондай климатик шартларда дип әйтегәндә, һава торышы шундый булганда, безгә тагын нинди бөҗәкләрдән сакланырга кирәк һәм нинди ширләрдән дип әйтегәндә сакланырга, нинди ширләргә игътибар итәргә кирәк? Урман белән бәйле, да башкасы белән бәйле, агачлар белән бәйле. Урман белән бәйле ширләрне карап саклап торабыз инде. Алай куркырлык ширләре юк инде бүтән. Аларны күзәтеп, даими күзәтеп торабыз. Безнең центр защиты лесы бар. Менә биредә дә без әйткәнчә химик матдәләр кулланмадык, биологик препарат кулланылды. Бу эшкәртүдә дә. Аның инде карап чыккан берләрен без күзәтеп торабыз. Алай мин куркыныч яңа дип санамас идем моны. Бу матур исемле күбәләк корты, ул шундый зыян салды безнең агачларыбызга. Менә санаулы вакыт эчендә агачларыбыз кырып калды. Тормышта да шулай, шуңа күрә матурлыкка алданмагыз, таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз. Бик зур рәхмәт.